Моңарчы югалганнар да. Алар киләләр дә сугышалар, юк итәләр, җимерәләр. Ахыр һәр вакыт бер төрле. Бу бер тапкыр гына тәмамланачак. Моңа кадәр булган бар нәрсә алгарыш. Мин Джейкобны үтерергә җыенмыйм. Син моны эшләячәксең. Мин кушканны эшләбен. Син бер нәрсәне аңлаганыңны телим. Син сойлый аласың. Алар килә. Дүрт сәгатьтән соң аккыш станциясендәге дарма эшчеләре җирне бұраулаганда энергия белән зур кесәне тишәчәк. Мин бу энергияны юк итә алам. Водород бомбасын шартлатам. Без Фарадей кушканны эшләсәк, безнең очкыч җимерелмәс. 815-нче очыш Лос-Анджелеста утырачак. Әйдә, Док, син нәрсә көтәсең? Без кесәне тиштек. Джулиет. Юк, Мин сине тотам. Юк, җибәрмә. Джулиет. Юк. әйдә. Әйдә инде. Әйдә. Әйдә, шайтан. Ишемлек ошадымы? Ярыйсы. Бу бик дәртле җавап булмады. Әйе. Бу ишемлек тә бик дәртле түгел. Беркемгә дә әйтмәгез. Безнең арада гына. Ханымнар һәм әфәнделәр, капитан каешларны беркетергә билгесен кушты. Урыннарыгызны алуыгызны сорыйбыз. Бу гадәти. Ирем очкычлар күбрәк һавада очарга ярата ди. Сезнең ирегез акыллы. Ул бәдрәфтән кайткач, аңа бу хакта әйтерсез. Ул булмаганда мин сезнең белән утырырмын. Борчылмагыз, барсы да. Хәзер җибәрә аласыз. Барысы да яхшы. Сез җибәрә аласыз. Без котылдык бугай. Әйе. Без котылдык. Көтелмәгән калтырану өчен гафу итегез. Без турбулентлыкка эләктек. Алга таба тигез генә очарбыз. Икенче юлы түзәргә кирәк диярсең әле. Мин бәдрәфтә үлә яздым. Кер юу машинасында нәрсә кичергән аңладым. Мин сине сагындым. Мин дә гүзәлемне сагындым.